Беренчесе татар халкының үткәнен, бийек үткәнен күрсәтү һәм бүгенгесен күрсәтү. Аның бүгендә татар халкының башка халыклардан ким хур булмавын, үзенең җыры, моңы, теле, сүзе булган халыклар рәтендә торуын күрсәткән фильмнар кирәк. Күбрәк менә шул фильмнан төшәргә кирәк. Безнең хәзерге чорыбыз турында аерым алганда, мәсәлән, мин әйтерим Сәйд Сакманов трилогиясе буенча. Аны мин, мәсәлән, күп сериялы нәфис фильм итеп күрәм. Аны минемчә, минем заманга элгерерме юкмы, ләкин менә шул үткән гасырның 90-нчы елларын, 20-нчы йөз башын, әгәр без фильмда күрәсебез килсә, нәкъ шул әсәр һәм шундыйрак әсәрләр буенча. Мәсәлән, шул ук менә Сәйд Сакманов былай ди. Менә бездә ниләрне, биналарны, өйне чистартучы, тышканнардан чистартучы мәшәләр бездә. Бәлки бераз тупас әйтелгәндер ул. Ләкин икенче урында ул әйтә, һәр балик милләтнең, ягъни элгергән милләтнең үзенең мафиясы булырга тиеш ди. Чөнки, мәсәлән, бөек милләтләрнең анда Италия, Германия, немец, инглиз һәм башкаларның мафиялары бар. Әни өчен татарның мафиясы булырга тиеш түгел ди. Шуңа күрә ул үзе мафияны хәтта милләтнең бер үсешенең күрсәткече дип саный. Хәзер кино төшергә кирәк булса, мин әйтер идем, менә шул безнең телевидениедә, кинода бары тик менә шул инде безнең заманга туры килмәгән искерәк әйберләр белән шөгыльләнәләр. Мәсәлән, Әбсәләм бик яратам мин ак чәчәкләр, Әйтегәрле Кутуйның тапшырылмаган хатларын бик яратам. Ләкин ул заманнар юк инде. Менә ак чәчәкләрдәге врачларын бүген эзләп кара, алар юк. Тапшырылмаган хатлардагы шикелле идеаль мәхәббәтне, хатлар ашарына шуны эзләп кара, алар юк.